КССР чорында эшли башлаган Казан мех фабрикасы Европада иң зурларыннан берсе була. Фабриканың беренче цехы 1928 елда эшли башлый. Бу җирдә эшкәртү өчен җирле халыктан тузлап эшкәртелгән эт һәм сарык тиреләре җыйганнар. Эшчеләр әзерләү өчен 1930 елда Казан күнтехникумында мехчылар бүлеге ачыла. Соңрак фабрика комбинатка әверелә. Әлеге елларда илдә җитештерелгән бар мехның яртысы нәкъ Казанда ясалган. Сугыш елларында Казан мех комбинаты күп кенә төбәкләрдән эвакуацияләнгән башка заводлар белән берләшә. Шулай итеп ул төп җитештерү оешмасына әйләнә. 1972 елда Казан мех берләшмәсенә Хөсәен Ямашев исеме бирелә. Берләшмә 1992 елдан Милита җәмгыяте итеп үзгәртелә. Эшләү дәврендә ул Россиянең иң яхшы 100 товары дипломына, Алтын глобус халыкара бүләгенә, Россия хөкүмәтенең дәүләт премиясына һәм күп санлы дәрәҗәле бүләкләргә лаек була. Бүгенге көндә Милита тире эшкәртү буенча дөньяда тиңе булмаган, үз алымын булдырган, үз исемен таныткан данлыклы оешма.